Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хәсәншина, исәнмесез? Соңгы көннәрдә ковид авыруы үскәннән үсә. COVID-19-дан прививка ясату өчен өстәмә пунктлар кайда ачылганын? Безне үстергәнгә дә рәхмәт, безгә төрле ниләр күрсәткәннәренә дә рәхмәт. Әлмәтләрнең әтиләр көне булдырырга нинди карашы булуын? Танылган пианист Денис Мацуевның концерты ничек узганын бүгенге чыгарылыштан белерсез. Татарстанда тәүлек эчендә вакцина ясату буенча яңа рекорд куелды. 17 октябрьдә барлыгы 24 меңнән артык кеше прививка ясаткан. Республикада беренче компонент вакцинаны ясатучылар саны 1 миллион 195 мең 882-гә җиткән. Күп кешенең прививка ясату очраклыгына түгел, QR-кодсыз күп кенә җәмгыять урыннарына аерым алганда, сәүдә үзәкләренә, туклану пунктларына, концерт залларына керергә ярамагач, күп халык вакцина ясатырга ашыкты. Бу үз чиратында прививка бүлекләрендә кеше күп җыела торган чиратлар барлыкка китерде. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Вакцинацияга бәйле ыгы-зыгы калабызда өстәмә прививка ясату бүлекләре ачылуга сәбәпче булды. 14 октябрьдән Әлмәт районында вакцина ясату өчен өстәмә 10 пункт эшли башлады. Халыкка уңайлылык өчен COVID-19-дан прививка ясатырга Түбән Мактама бистәсендә урнашкан наркология диспансерында, Радищево урамында урнашкан психиатрия хезмәтендә, шулай ук кан бирү үзәгендә бүлмәләр ишекләрен ачты. Наркология диспансерында ачылган көнне 30 кешегә прививка ясалганда инде. Табиблар кулдан килгәнне эшлибез. Күпме кирәк, шуның кадәр прививка ясарга риза диләр. Соңгы көннәрдә ковид авыруы үскәннән үсә. Шуңа күрә инде безгә шушында эшкә алындык, халыкка прививка ясау эшенә, хәтта ул эш безнең каралмаган, ләкин менә шушы сәбәпләр аркасында халыкка җиңелрәк булсын, очередьләр әз булсын өчен без үз өстебезгә шу эшне алып прививкалар ясый башладык наркология диспансерында. Радищево 23 адресы буенча психиатрия диспансерының икенче катында процедуралар бүлмәсендә 2 компонентлы спутник вакцинасын 1 сәгать эчендә генә дә 6 кеше ясаткан. Әлеге бүлектә төш вакытыннан соң 15 сәгатьтән кичке 18-гә кадәр килеп вакцинаны ясатырга мөмкин. Чиратларда юк, халыкта аз дип җиткерде өлкән шәфкать туташы Гөлназ Лутфуллина. Без бүгенге көндә Әлмәт психоневрологик диспансерда ачтык вакцинация пунктын. Бүгенге көндә 1 сәгать эчендә 6 кеше килде. Һәм безгә сәгать 3-тән 6-га хәтле килә аласыз. Вакцинаны үзегез өчен уңайлы вариантны сайлап, кеше аз булган җирдә ясатырга мөмкин. Күрсәтелгән телефон номерлары буенча язылып, тиешле вакытка үзегез белән паспорт, СНИЛС һәм полисыгызны алып килергә дә онытмагыз. Үзем мәктәптә эшләгәч, бөтен ата-аналарга да бөтенесе дә ясасыннар, чөнки хәзер балалар да, олы кешеләр дә бик күп ширлиләр. Дәүләт хезмәтләре порталында шәхси кабинетны тикшерегез. Әгәр ул юк икән, теркәлү узарга һәм шәхесне расларга кирәк. Безнең кан үзәгендә прививкаларны ясый башладык кичәге көннән, 14 октябрьдән. Бу инде экстренное совещание ясап, безнең управление здравоохранения шундый чара калды. Без инде моны үзебезнең донорларыбызның эшләрен иртәнге якта бетергә тырышабыз да, сәгать 1-дән алып кичке 6-га хәтлем көндә булдык Сәламәтлек үзебезнең кулда. Шуңа күрә һәр кеше сәламәтлеген үзе кайгыртырга тиеш. Әлмәтнең кан бирү үзәгендә көндезге 1-дән кичке 6-га кадәр теләгән һәрбер кеше прививка ясата ала. Монда бүген бер генә кеше, көн озын коридорлар буш. Шуңа күрә ажиотаж булмасын өчен һәркем килеп үз сәламәтлеген кайгыртып прививканы буш булган җирләрдә ясата аласыз. Фирай Юнусова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт нефть институтында яңа ректор билгеләнде. Яңа җитәкчене тәкъдим итү гыйльми советның чираттан тыш утырышында Татнефть компаниясе генераль директоры Наил Мәганов һәм Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры урынбасары Андрей Поминов катнашында узды. Утырышта бер тавыштан Александр Дьяконов кандидатурасы өчен тавыш бирделәр һәм аны институт ректоры итеп билгеләү карары кабул ителде. Үз чиратында Татнефть компаниясе генераль директоры Наил Мәганов Татарстан нефтчеләренең институтка һәр яклап ярдәм күрсәтүен ассызыклады. Утырышта яңа фәнни тикшеренү кампусын һәм илнең әйдәп баручы югары нефть мәктәбе булырга тиешле Әлмәт дәүләт нефть институты уку үзәген төзү проекты тәкъдим ителде. Шулай ук Әлмәт дәүләт нефть институтының алга таба үсеш стратегиясе турында фикер алыштылар. Лаборатор корпусының функциональ юнәлеше һәм җиһазланышы мәсьәләләре каралды.
20 октябрда кіші құқылары бойынша вәкәләтлі вәкил Татарстан Республикасы хәрби комиссариаты белән берлектә кайнар линия үткәрә. Анда хәрби хезмәткә чакырылганда гражданнарның хукукларын үтәү мәсьәләләре каралачак. Хәрби хезмәткә чакырылучылар һәм аларның туганнары белән турыдан-туры элемтәнең төп максаты дөрес мәгълүмат бирү. Хәрби хезмәт турында мәгълүматны гражданнарга бәхәсле хәлләрне аңлатырга кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил һәм Татарстан Республикасы хәрби комиссариаты ярдәм итәчәк. Үз сорауларыгызны сез үз экраннарыгызда күргән номер буенча бирә аласыз. 8-843 236 0071. Шулай ук хәрби хезмәткә чакырылуга кагылышлы сорауларыгызны 8-939 345 3750 номеры буенча WhatsApp аша да җибәрә аласыз. Консультация вакыты 9 сәгатьтән 16 сәгатькә кадәр. 16 октябрда барлык төбәкләрдә изге эштә берләшеп урамга чыктылар. Бөтен Россия өмәсе кысаларында Әлмәттә дә түрәләр, коммуналь хезмәткәрләр һәм битараф булмаган кешеләр калабызны кышка әзерләүдә катнашты. Экология департаменты мәгълүматлары буенча Әлмәтләрнең уртак тырышлыгы нәтиҗәсендә 200 кубометр чүп-чар һәм курган агач ботаклары җыелып полигонга озатылган. Шәһәрнең муниципаль хезмәтләре 1 гектар җирне тәртипкә китергән. Экология департаменты өмәдә катнашучыларның барысына да башкарылган эшләре өчен рәхмәт белдерә. Автомагистральләр, җанлы шәһәр транспорт артерияләре, тыныч авыл урамнары, велодорожкалар, автомобильчеләр һәм җәяүләр кизүлегендәге барлык юл инфраструктурасы елдан-ел яхшыга үзгәрә. Буларның барысы да юл хезмәткәрләренең тәҗрибәсе һәм осталыгы аркасында. Машина йөртүчеләр, эшчеләр, проектлаучылар, механизаторлар гади булмаган шартларда эсселектә, суыкта, яңгырда, карда юлларыбызны карап торучылар, ремонтлаучылар һәм төзүчеләр барысы да үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Һәр елны октябрьнең 3-нче якшәмбесендә Россиядә юл хуҗалыгы хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Бу ел ул 17-сенә туры килде. Юлчылар үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен рәсми төстә 1996 елдан ук билгеләп үтә башлыйлар. Башта Россия президенты указы нигезендә алар моны октябрь аеның соңгы якшәмбесендә эшләсәләр, 4 елдан соң бәйрәмнең яңа көне шул ук октябрьнең 3-нче якшәмбесенә күчереп куялар. Әлеге бәйрәм 3000 предприятиедә хезмәт куючы 750 меңнән артык кешене берләштерә. Юл хуҗалыгы хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән район башлыгы Тимур Нагуманов та котлады. Сезнең Карамакта автомобиль юллары, тротуарлар һәм велоинфраструктура гына түгел, 690 гектар яшел зона, шәһәр мәйданнары һәм җәмәгать киңлекләре дә бар. Юл мәсьәләләре актуальлыгын югалтмый, чөнки ел фасылларын алыштыру хәл ителергә тиешле яңа мәсьәләләрне ача. Шәһәр автомобиль юллары идарәсенең җаваплы эше, республика программалары һәм Татнефть компаниясенең спонсорлык ярдәме безнең районда сыйфатлы һәм куркынычсыз юллар булдыруда ярдәм иттеләр, дип билгеләп үтте Тимур Дмитриевич. Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Саксофон достаточно простой инструмент. Түбән Кама һәм Әлмәт музыка көллиятләрендә танылган Россия музыкантларыннан мастер-класслар. Безне үстергәнгә дә рәхмәт, безгә төрле ниләр күрсәткәннәренә дә рәхмәт. Илебездә яңа бәйрәм Әтиләр көне. Танылган пианист Денис Мацуев Әлмәттә. Имин гаилә җәмгыятьнең һәм дәүләтнең тотруклы нигезе. Әтинең роле дә, әнинең роле дә бик мөһим. Баланы тулы канлы шәхес, җаваплы кеше буларак тәрбияләү гаилә башлыгыннан башка мөмкин түгел. Әтинең шәхси үрнәге баланың җәмгыятьнең лаеклы гражданины булу гарантиясе. Россиядә Әтиләр көне булдырылу җәмгыятьнең һәм әтиләрнең үз статусына һәм балаларның тормышында катнашуга игътибар җәлеп итәргә мөмкинлек бирәчәк. Ул Россия президентының 2021 елның 4 октябрендә гамәлгә куелды. Әтинең җәмгыятьтә тоткан ролен ассызыклап, бу елдан Россиядә октябрь аеның 3-нче якшәмбесе Әтиләр көне. Калабызда бу бәйрәмне ничек билгеләп үткәннәрен без әлмәтләрдән сорашырга булдык. Это хорошо, что и пап не забывать, не только маме надо. Әтиләрне дә онытмыйлар, әниләр генә тәрбияләми бит. Афәрин, бәйрәм булдырганнар, рәхмәт. Очень хорошо, приятно, что придумали такой, молодцы. Нужно обязательно. Бу бәйрәм кирәк, әниләр көне бар бит, әтиләрнеке дә кирәк. Есть, а почему отца нет? Они же чем отличаются с нами? Так? Нужно дело. Я в дороге был. Юлда телефоннан котладылар үземне. Приехал. Я не знаю. Безнең әтияләрне яхшы түгел, берни дә әйтә алмыйм. Я ничего не могу сказать. Байрам был начат, балалар котлады, рахмат, бик зур рахмат. Это кто придумал? Раньше не было же этого. Приятно было, поздравили. В Симферополе дочка учится. Оттуда, в младшей Казани.
хороший праздник для продолжения рода. Біздің әтейлер енді соғыш вақытынан, соғыштан соң енді біз туған балалар. Енді біз әтейлерге, әнелерге бұйсынып тұрдық енді. Аларның сөзінен шықмадық. Гел, әр вақыт аларны тыңладық. Бізді өстіргенге де рахмет, бізге түрлі нелер көрсеткенлеріне де рахмет. Болышып, бізге әлі өскешінде болышып тұрдылар. Аларға бек зор рахмет. День папы, я думаю, для детей это он главный в семье. Әти балалар үшін абруй бит, үрнәк булырга тиеш. Балалар белән уйнарга гына түгел, өйрәтергә дә тиеш. Чтобы он с детьми не только там сючукался, ну, как я имею в виду этот, а был примером во всем. Наверное, какие-то наставления. Ихтирам, ихтибар, әтигә карата хөрмәт. Ну и, соответственно, любовь отцовская. Бүгінгі күндә дәүләт дәрәҗәсендә балалар тәрбияләүдә, гаилә кыйммәтләрен саклауда әтиләрнең ролен, дәрәҗәсен күтәрү алга куелды. Быел беренче тапкыр уздырыла торган өр-яңа бәйрәм әтиләр көне Азнакайда спорт чаралары белән үрелеп барды. Тулырак Илмира Шәрифуллина сюжетында. Күп кенә илләрдә июньнең 3нче ял көне әтиләргә багышланган. Бу көнне әтиләрнең хәлләрен беләләр, аларга булышалар, бүләкләр тапшыралар. Быел Азнакайда әтиләр көне юбилейный стадионында ачык һавада уздырыла. Әти гаилә башлыгы, гаиләдә иң зур кеше, авторитет. Әтиләр көненә багышланган чарада катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, барлык әтиләрне бәйрәм белән котлады. Менә әниләр бәйрәме бар, гаилә бәйрәме бар, әтиләр бәйрәме югы. Аллага шөкер, менә әтиләр бәйрәме дә булды. Без инде әтиләр һәр вакыт үрнәк булырга тиеш үзебезнең балаларыбыз өчен. Гаиләләребез нык булсын, өйдә дә эшләргә кирәк, тырышырга кирәк, акча да эшләргә кирәк. Балаларыбызны да тәрбияләргә кирәк. Шулай әтиләр ширләмәсеннәр, көчле булсыннар, тырышып, матур итеп эшләргә язсын. Барлык әтиләрне шундый матур бәйрәм белән тәбрик итәм. Әтиләр һәм балалар мәңгелек тема. Тормышта, гаиләдә, балалар тәрбияләүдә әти кешенең роле мөһим. Әти мине беренчедән тормышны яратырга өйрәтте. Хезмәтне яратырга. Һәм инде иң беренче спортны. Спортны ул безнең өчен иң мөһим. Безнең тормышта мин үзем дә спорт белән шөгыльләнәм. Улым тоже спорт белән шөгыльләнә. Әтиләр һәм балалар арасында мөнәсәбәт, хөрмәт, гаилә кыйммәтләрен саклау буенча районда эш күптән, моннан берничә ел элек үк башланган. Әтиләр берлеге оешкан. Бүгенге көндә оешманы бар яктан да уңган актив Назиф Хәсәнов җитәкли. Ул бүгенге чараның оештыручысы да. Бүген менә матур итеп шушы спортивный чара үткәрәбез. Монда инде йөгерү, ату, бит инде бассейн, плавание. Инде мин бик зур рәхмәтле үзебезнең район башлыгына Марсель Барышка, безнең управление спорта, райисполкомга, управление образованиега шушы матур итеп бәйрәмне шулай оештырдык. Бу безнең әле беренче чыкканчык кына. Киләчәктә без моны Азнакай бренды дип куябыз инде. Һәм инде моны кулландырып, күпләндереп, киләчәктә дә Алга таба 12 әти үзләренең уллары белән спорт ярышларында көч сынашты. Йөгерү, ату, суда йөзү буенча җиңүчеләр үз бүләкләрен алды. Катнашучы әтиләрнең уллары өчен әле бәйге дәвам итә. Алар алдагы көндә әтиләре турында инша язачаклар. Әтиле бала бәхетле бала ул. Әти дигән абруйлы сүзгә тап төшермичә, корыш ихтыяр белән алга атлагыз, әтиләр. Мин әтиемне яратам, потому что он у меня хороший, добрый, веселый, самый лучший. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть Ошык акционерлар җәмгыяте ярдәме белән илебезнең иң яхшы музыкантлары нефть төбәгенең сәнгать мәктәпләрендә, музыка мәктәп көллиятләрендә укучылар өчен мастер-класслар уздырды. Тулырак алдагы минутларда. Татнефть Хәйрия фондының Рухият программасы һәм Ивет Воронова исемендәге яңа исемнәр Хәйрия фондының 3нче мәдәни мәгариф проекты кысаларында Түбән Кама һәм Әлмәт музыка көллиятләрендә танылган Россия музыкантларыннан мастер-класслар узды. Татнефть Хәйрия фондының Рухият программасы җитәкчесе Флюра Шәйхетдинова монда очрашуларның максатын югары бәяли. Араларында үз тормышын сәнгать белән бәйләп, аларны киләчәктә Россия гына түгел, дөнья дәрәҗәсендәге мәйданчыкларда да күреп булуына чын күңелдән ышана ул. В нашем городе состоялось замечательное событие. Вновь дан старт 3-му культурно-образовательному проекту «Новые имена»,
который проходит... Шәһәребездә искиткеч вакыйга Татнефть хәйрия фонды белән берлектә үткәрелә торган яңа исемнәр 3нче мәдәни белем бирү проектына старт бирелде. Ул балаларга тагын бер тапкыр иҗат дөньясына чумарга, танылган музыкантларга үз осталыкларын һәм күнекмәләрен күрсәтергә мөмкинлек бирә. Свои умения и навыки известным музыкантам. Возможно, кто-то из ребят свяжет свою жизнь с искусством. И мы будем видеть их на площадках не только России, но и мирового уровня. Мастер-классларда Нефть төбәге районнарынан 7 яшьтән 16 яшькә кадәрге сәнгать, музыка мәктәпләре һәм музыка көллиятләрендә белем алучы 115 бала катнашты. Әлмәт һәм Түбән Кама музыка көллиятләрендә фортепиано, думбра, саксофон, баян, скрипка һәм вокал белгечлекләре буенча мастер-класслар оештырылды. Саксофон достаточно простой инструмент. Саксофон әллә ни катлаулы музыка уен коралы түгел, 1-2 елда өйрәнеп була. Клавишалары күп түгел һәм ул җиңел җыела. На нем очень легко играть, потому что в нем не так много клавиш, и он очень легко собирается. Һәр катнашучы үз осталыкларын сәнгать осталарына күрсәтү һәм нәрсәгә дә булса өйрәнү мөмкинлегенә ия булды. На мастер-классе мы сыграли... Мастер-класста без пьесалар уйнадык. Без җиңелрәк, матуррак уйнасын өчен аннан мастер безгә кимчелекләрне әйтте, хаталарны төзәтергә ярдәм итте. Звучало красивее. Әлмәттә чара Нефтче мәдәният сараенда яшь музыкантларны проектның иң яхшы катнашучыларын һәм аларның педагогларын бүләкләү тантанасы Татнефть хәйрия фонды оештырган Россия Федерациясенең халык артисты Денис Мацуев концерты кысаларында дәвам итте. Дөнья күләм танылган пианист Денис Мацуев Әлмәттә инде 4нче кат. Килгән саен ул үз иҗатын сөючеләрне кабатланмас хисләр дулкынында йөздерә һәм яңа эмоцияләр бүләк итә. Дуслары катнашында узган чираттагы зур джаз концерты да шуның белән истә калырдыр мөгаен. Дуслар арасында джаз концерты традиция буенча Нефтче мәдәният сараенда узды. Маэстро Мацуев рояльны виртуоз белүен күрсәтте һәм дуслары музыкантлар Андрей Иванов, Александр Зингер, Борислав Струлев һәм Екатерина Мочалова белән бергә джаз әсәрләрен башкарды. Ел сайын бөтен дөнья буенча 250-дән артык концерт бирә торган Денис Мацуевның һәр чыгышы музыка бәйрәменә әверелә. Пианистны дөньяның иң яхшы мәйданчыклары һәм фестивальләре кабул итә. Ул Россия, Европа, Төньяк Америка, Азияның әйдәп баручы симфоник оркестрлары белән эшли. Мацуев булган урыннар исемлеге зур булуга карамастан, аңа Әлмәт бик ошый. Бу юлы ул Әлмәт иҗтимагый үзәгендә булды. Андагы күп санлы инструментларны күрде. Башта музейның торышы белән, ә соңрак тамашачыларның җылы кабул итүе белән илһамланды. Это концерт, который приносит огромный прилив сил и счастья от общения с этой замечательной. Бу концерт халык белән аралашудан искиткеч күп көч һәм бәхет китерә. Шәһәрдә искиткеч, минем карашка чәчәк атучы шәһәр. Мин инде 4нче тапкыр монда елдан-ел Татнефть белән бергә безнең яңа исемнәр фонды өчен яңа талантлар эзлибез. Биредә булу зур бәхет, чөнки нефттән тыш бу урынның төп байлыгы монда яшәүче кешеләр. Место помимо нефти это люди, которые здесь живут. Очень хотели попасть на этот концерт. В первый раз привела дочку. Бу концертка бик барасыбыз килде. Беренче тапкыр кызны классик джазга алып килдем. Безгә ошады. Ел сайын концертларга йөрергә тырышабыз. Менә дигән хис кичерешләр калды. Килүебезгә бик шат. Музыка мәктәбендә укыйбыз. Шуңа күрә бәләкәйдән дөрес музыка тыңларга өйрәнсен дим. Поэтому с детства приучаемся слушать правильную музыку. Очень все понравилось. Барысы да бик ошады. Әлбәттә, Мәскәүле мондый атаклы кешеләр безгә мөмкин кадәр ешрак килсеннәр иде. Аларның безгә килүенә зур рәхмәт. Большое им спасибо, что они приехали к нам. Замечательный, превосходный концерт. Татнефть компаниясының хәйрия фонды ярдәме белән узган искиткеч шәп концерт. Яңа исемнәр проекты да бик яхшы. Виртуоз Денис Мацуевның концерты искиткеч. Бик яхшы үткәрелгән вакыт, зур рәхмәт. Прекрасно проведенное время, спасибо большое. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Олия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.